Көзгү чакырылыш гадәттә 31 декабрга кадәр дәвам итә. Мөслим районы хәрби хезмәткә чакыру буенча республикада эшләүче 48 пунктның берсе. Быелгы соңгы 2 чакырылыш алдагы елдагыларыннан тынгысыз булуы белән аерылып тора. Бүгенге көндә Мөслимебездә барлыгы 8 егетебез армия сафларына китте. Инде безнең план каралган көзгө чакырышта 29 егетебез. Инде башка чакырышка караганда бу чакырыштан нәрсә белән аерылып тора. Инде без башка елларны егетләребезне озатсак иртәнге 5-тә, инде бу чакырышта егетләребез китә инде сәгать 2-дә. Бүгенге көндә Мөслим районыннан 11 егет контракт нигезендә хезмәт итә. Элек контракт нигезендә хезмәт итәргә югары белемле яшьләрне генә алсалар, бүген инде урта һөнәри яки техник белеме булган егетләр дә контракт нигезендә хезмәт итә ала. Егетләребез бу көннәрдә медицина тикшерү үтте. Хәрби хезмәткә чакырылучы егетләрнең сәламәтлекләре яхшы ди табиблар. Илдә пандемия сәбәпле егетләребезне озату алдыннан коронавируска анализ тапшыралар. Егетләрне армияга озатканда коронавируска анализлар алабыз. Расланган очраклар юк. Ребята за 2 дня отправки сдают анализы на коронавирус. После этого убывает на сборный пункт Республики Татарстан. По прибытии Республики Татарстан, призывной пункт Республики Татарстан, они там повторно еще сдают на коронавирус. Чираттагы озату 23 ноябрь, 7 һәм 14 декабрь көннәренә билгеләнгән. Егетләрне Мөслимнән алып китәр өчен Татарстан Республикасы хәрби комиссарияты махсус автобус җибәрә. Мен Олы Шахмак егете, Валиев Ильфат булам. Мен 18 яшь, армияга китәргә теләгем бар. Бүген армияга. Минем әтидә Крымда служил, абый да Крымда, мен дә шулай кара телем бар. Армияга барырга тиеш инде. Минем барасы теләгем бар. Әйе, юкка гына әле егетләрне солдатта булган дип мактамаганнар. Армия мәктәбен узганнардан аңлатып булмаслык бер көч, дәрт, энергия биркелә. Андыйлар янында үзеңне ышанычлы, калкан артында кебек хис итәсең. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.